Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны юктан бар кылып, иксез-чиксез ризыклар, иксез-чиксез нигъмәтләрен биреп, безләргә шөкер итеп яшәргә әмер итүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамид сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, укытучыбызга, шәфәгатьчебезгә, бөтен эшләребездә үрнәк булып торучы шушы Сәййидул Мурсәлин, бөтен пәйгамбәрләрнең дә ахыргысы әфәндесе булган, хуҗасы булган сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез һәр вакытта туктаусыз ирешеп торсалар иде. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Васаригу иля магфиратин мир раббикум". Бу җәмәгать Әл-Гимран сүрәсенең 133-нче аяты. Аллаһ Тәгалә әмер итеп әйтә: "Васаригу". Ашыгыгыз, ягъни бер-берегезне күреп, бер-берегез белән узышып гыйбадәт кылыгыз ди. Кая таба ашыгыгыз ди? Васаригу иля магфиратин мир раббикум. Раббыгыз Аллаһ Тәгалә сезне гафу итсен өчен. Менә бу безнең җәмәгать максатыбыз. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә гафу итсә, ул кешене Аллаһ Тәгалә ярлыкый, җәннәтле итә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иля магфиратин мир раббикум ва җәннәтин" ди, һәм җәннәткә ашыгыгыз ди. Ягъни кыла торган гамәлләрегез белән ди, җәннәткә ашыгыгыз, җәннәтне кәсеп итегез. Җәннәт нинди ул? Аллаһ Тәгалә әйтә шул ук аят, 133-нче аят: "Гардуха ас-самавату вал-ард". Аның киңлеге җир һәм күкләр киңлеге кебек ди. Күкләрнең җәмәгать аның үлчәме юк. Җир һәм күкләр киңлеге ди, җәннәткә ашыгыгыз ди. Нәрсә, кемнәргә әзерләнгән ул ди? Угиддат лил муттақин. Ул тақвалар өчен әзерләнгән. Менә хәзер безнең сорау туа: без тақвамы, юкмы? Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, тақваларны сыйфатлап бирә. Хәзер безгә кирәк гафу, хәзер безгә кирәк җәннәт, һәм безгә кирәк моның өчен тақвалык. Һәм шуннан соң 134-нче аятта Аллаһ Тәгалә сыйфатлап бирә, кемнәр алар тақвалар. Җавапсыз калдырмый. Әлләзина, әгәр дә җәмәгать ишетсәк, әлләзина дигән сүзне бу сыйфатлау өчен куела бирелә торган сүз. Сыйфатлый Аллаһ Тәгалә: әлләзина, алар шундыйлар ди, тақвалар ди. Хәзер без җәмәгать игътибар итәргә тиешлебез. Кемнәр алар тақвалар? Әлләзина юнфикуна фис-сарраи вад-дарра. Рәхәт, шатлык вакытларында да алар садака бирәләр ди. Авыр вакытларда да садака бирәләр ди. Авырлыкка төшкәч, бәла-казадан кытылыр өчен генә түгел, рәхәт вакытларында садака бирәләр һәм авыр вакытларында садака бирәләр ди. Дарра, аларга берәр зарар килсә, туктатмыйлар садака бирүне, ягъни нинди монда әле садака бирү? Үз хәлем хәл дип әйтеп, син минем хәлемне беләсеңме соң дип әйтеп, садака бирүне туктатырга кушмый Аллаһ Тәгалә. Зарар вакытларында да, кыенлыкка төшкән вакытларында да садака бирәләр ди. Юнфикуна фис-сарраи вад-дарра.
Vel kâzimînel gayza açuların basarlar. Vel afîne anin nas kişilerini gafû ederler di. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah Teala şuşundilarını şuşundi izgilik kılıçlarını yaratadı. Başı cemaat şu ayetinin başı ellezîne yunfikûne fis-serrâ. Rahat vakitlarında nefaka. Bu cemaat zekat sadakaları turundağına söz var mı? Zekat sadakası ol cemaat baylarga baylığının külemi 85 gram altın beyesine küterilse, yıl eylenesinde şultursa, ol zekat berige tiyiş. Ol farız. Lakin cemaat mında Allah Teala tağın nefil sadakaları turundaydı. İsteme revişte. Hemmine biz cemaat hutbe sayın işitemiz. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin salavatlarımız, selamlarımız onun ilçesi Muhammed'ke bulsun sallallahu aleyhi ve sellem. Hemen onlara aytamiz ve ala alihi nerse ol. Onun gailesine de gailesine ve ashabihi diye bizgil cemaat. Ve ashabihi nerse ol cemaat. Sahabelerine de diyemiz. Sahabeler bizge örnek bulup dura. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta minim di sahabelerimni süge kurmagizdi. Olar bitinde edin balaları. Olar üzerada sözge kilgenler. Lakin cemaat bir vakitni Abdurrahman ibn Avf bilen milyarder sahabe. Milyoner tugul cemaat. Hazırgisi vakitte milyoner Amerikanski dollar boyunca milyoner, milyarder bizning akçalar bile hazır. En boy sahabe. Sözge kileler Halid ibn Walid bilen polkovodic bulgan. Allah Teala'nın de kılıçı degen anın turunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sözge kilgenler eden balaları bitindi. Hem Abdurrahman ibn Avf Peygamberimizge kilip ezrek zarlana şulay dep aytdı, bulay dep aytdı. Abdullah şoşu halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Halidke. İkisi de sahabe. Olarının kuygan hizmetlerin çağıştırıp bulmi bir kimniki bilen de cemaat. İkisi de sahabe. Köz aldına kitirip bulmi tırgan hizmetler kuygan sahabeler. Şoşu meseleni şişken vakitte Peygamberimiz eyte Halidke. İsin akılın kiterlik cemaat. Ey Halid de. Abdurrahman'a de İbn Avf söz eyte kürmedi. Eğer sindi Uhud tağı hatledi altını birsen de Allah yolunda sadaka etipdi. Onun di bir uç sadaka birgenine de turmisinin de sadakan. Abdurrahman ibn Avf en birinci İslam'ını kabul etken kişilerden hem Halid ibn Walid elul sınırlarına İslam'ını kabul ete. Elul Müslümanlara karşı soğuşa veriyor. Şimdi Uhud tağı hatlı altınını birsen dedi. Hacga bargan kişiler bilerler cemaat Uhud tağın kurgenleri var. Uhud tağı hatlı altın köz aldına getiririz. Hem şuna Halid ibn Walid sadaka ettir bire. Hem Abdurrahman ibn Avf'nın bir uç birgen sadakasına da jitmedi senin birgen sadakan diye. Hizmete cemaat Abdurrahman ibn Avf. Şehir halkın uyata cemaat çiskendirip jibere Abdurrahman ibn Avf karavan bilen koyta. Karavan 700 diye kire. Onda tanıklar kirgen kibik. Furlar kirgen kibik. Tiyelgen cemaat bütün azık tilik kiyim salım şuşunda bütün eybir var. Karavan güzelden getirigiz cemaat 700 diye. Tuzan küterile. Hem bu bir açlık yıl bula bu Medine'de. Açlık. Sevdegerler yigirip gelirler hazır.
Алар бит инде ала да сата, сәүдәгәрләр йөгереп килә. Абдурахман, күпме бирәсең? Алабыз. Күпме бирәсез ди? Күпме бирәсез ди? 1 дирхемгә тагы 1 дирхем, 1 Мәсәлән, 100 сум калган әйберне 200-гә сатасың. Миңа ди күбрәк бирәләр ди, юк ди. Ярар 2-не. Арттырып 3-не. Yo миңа күбрәк бирүче бар. 4-не. Эй Абдурахман, без бит сәүдәгәрләр. Бездән күбрәк бирүче юк монда. Дип әйтәләр Абдурахманга. Бар ди. Аят, җәмәгать ничек алар гамәл кылганнар? Миңа Аллаһ Тәгалә ди, сезгә караганда күбрәк бирә ди. Нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгалә мәсәлул ләзина юнфикуна амвалахум фи сабилиллаһи камасали хаббатин أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Bir ıрлыктан 7 башак чыгара Аллаһ Тәгалә, һәр бер башагында 100 биртек ди. Миңа 700-не бирә Аллаһ Тәгалә ди. Bütün җәмәгать Мәдинә шәһәрендәге bütün мохтаҗларга шуша караванын өләшә. Бу җәмәгать акылга сыймаслык әйбер бу. Алар әйтә, без әйтә, алар бит бай булганнар инде, бай булгач өләшкәндер инде дип. Юк, җәмәгать. Кеше байыган сайын сараннана барырга мөмкин. Бөтенесе түгел әлбәттә. Ләкин алар менә шушы байлыкны дин өчен тотканнар җәмәгать. Аллаһ ризалыгы өчен. Госман ибн Аффан, шулай ук бай сахаба, җәмәгать уйлап карыйк. Византийсларга каршы сугыш. Ул булмыйча кала әлбәттә. Шушында әзерленгән вакытта җәмәгать Госман ибн Аффан китерә 1000 динар. Без әйтәм, 1000 динар күпме ул? 1000 динар. 1 динар җәмәгать хәзергесе акча белән 45,000. Ул китерә 1000 динар. 45 миллион акча китерә, безнең акча белән. 45 миллион. Ул аны Пәйгамбәребезнең каршысына китереп сала. Пәйгамбәребез шушы акчаларны әйләндереп, моннан соң ди Госманга ди, нинди генә гамәл кылса да бер нәрсә зарар китерә алмас ди. Шуннан соң 100 дия китерә, 100 дия. Җәмәгать дия дигәннән менә дияне курбан итәләр. Курбан гаете көннәрендә ул 150,000, 180,000 тора бер дия. 100 дия китерә. Аллаһ ризалыгы өчен. Ул аны җәмәгать ул күпме бу? 18 миллион 100 дия. Ул аны тагын кабатлый, тагын 100 дия китерә. Bütün iyerleri bilen, bütün kralları bilen. Ezir diye, bulay gına diye tugul. Ezir diye. Otur da kit. Ulanı cemaat kavatlı tağı 3 tapkır. Onları tağın 900'ge tutura diyene. Hem tağın 60 at kitire. Hem şuşa 1000 dinar. O cemaat menä şuşa armiyany tolsunça özü təmin ete. Eger cemaat isin kiter ide, eger de şundan soň onun boylygy kimse hayırçı bolup yaşasa, bir wagtda da cemaat hayırçı bolmaganlar. Suraw, ni için şuşundy olar bilginlikke düşmegenler. Hayırçılıkka düşmegenler. Allah Teala ite وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ خَيْرٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Eğer siz de Allah rizalığı için de işlediğiniz iken izgilikle de onun artından Allah Teala sizge birer yanadan de. Alarını yakşı bilgenler. Hatta bayı başlasalar, kuruqqanlar bizge elle
Allah Teala bu dünyada birip bitiremiken dep aytip korkkanlar. Cemaat bu, mene biz alarını silegeç, biz alardan gıybret alıp, bizning imanlarımız kuvvetlenirge tiyiş uşa sahabelerden. Mene biz koşan şatmanabız, okçabız bulsa, okçabız ortsa, zapas okçabız bulsa, şatlanabız. Onlar kaygırganlar okçaları kübeyse. Talha ibn Ubeydullah, şolay zor boy sahabelerden. Hatını kire yanına, burçolu butura, nerse buldu dey. Mene dey, okça dey, şol dey, yançıklarda tıra, kümüş okçalar, 100.000 dirhem, kümüş okçalar bular. 100.000 dirhem, o bizning okça bile 40 milyon. Mene dey, bunun için cevap berige kerek dey. Burçolam şunun için dey. Hatın ayte, köp medir kaldır da dey, üzü bizge dey, eleş dey. Hatınının, cemaat hatınının sözü. Hatınlardan şunday söz çıkkaç, eleş deyip aytip, izgi hatın. Ebu Bekir'nin cemaat kızı, onun hatını, Ebu Bekir radıyallahu anh'ın kızı, eleş dey, eleşe hizmetçisini çakıra da Medine'deki muhtaçlarga eleşip çıktı. Köp mü eleşirge ne kerek cemaat şu halakçana? Mene Allah şuşa ayet bilen gamel kılganlar. Ellezine yunfikune fis-serra'i ve'd-darra'i vel-kâzimînel gayza vel-afîne anin-nâs vallahu yuhibbul muhsinin. Cemaat biz bunu bu ayetini El-Gimran suresinin 133. hem 134. ayetin ileri bizge koytkaçta koruyuk. Abdullah ibn Mübarek bu sahabeti gül cemaat. Lakin onun sözün sahabelerine aşatalar. Yani ol hacga alıp barıp irtetirgan bulgan. Hazırgisi vakıtta rukovodитель deb eyteler alarını. Hacga barırga tilegen kişiler okçaların kitirip tapşıralar. Bu yıl hacga barabız. Hacga barıp çıkıp giteler. Medine şehrine baralar. Gaylegiz nesap kaytırga kuştu. Dep sırayda hacılarga ibir alıp bere. Mekke'ge barada nindi ihtiyacınız var dep aytip alarga ibirlerini alıp bere. Hac kılıp koytkaç şakra kunakka. Kunakka şakra da hacılarını aşata işirte de hacıga kiter aldından birgen altınların, yançıkların her bir yançıkka kichkinegine kapçık bitindi. Şuşunda isimleri yazılgan her bir hacının kiri üzlerine bire üz akşasını alıp bargan eken cemaat. Konak etip, yolda korap, hizmet körsetip, alıp koyta hem akçaların kiri üzlerine tağın tapşıra. Yok akçağızını almayayım deyip de haterlerin kaldırmayı baştan. Onlarısın kiri koytara cemaat. Bir hac vakitinde kiri bırılıp koyta hacıdan. 2 yılga bir hacga baratırgan bola. İpteşleri bilen toktağaç bir jirde bir kız çığa da çöplikten yine mısır konteynerları tıra mısır konteynerlarında kazınıp yatuşu kişiler de var hazır, pensionerlar da var. Allah saklasın. Mene şundayrak bir kız çığa da bir kuş ülgen, bir tavuk, ülgen tavukunu alıp yigire, ortından bara Abdullah. Nerse eken, nik bu üleksen oldu deyip. Kire de sırı aşarga dey. Bu bit ülgen, bu haram, Allah Teala bit haram kılgan deyip etkeç, biz şundi halette dey. Allah Teala ülgen hayvanını halal kıldı bizge dey. Ol halal bizge dey. Mine biz 4 kız, etileri ülgen yetim. İsi kite şuşunlarga cemaat. Küngüle tolup, hizmetçilerin çakırıp, ipteşlerin çakırıp, hacıga degen akçabız bizden köp mü dey. Anda eyteler,
Хатırım ялгышмаса 19 мең дирхемме, динармы? Шуның 1 меңін үзебезгә алыгыз. 18 меңін шуша гаиләгә биреп калдыра. Һәм нәрсә дип әйтә җәмәгать? Без бу юлы кайтабыз. Безнең быел хаҗ кылуыбызга караганда ди, шушы гаиләне ашатуыбыз хәерлерәк ди. Һәм риваятләрдә килә җәмәгать. Ул кайтканнан соң төш күрә, төшендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны күреп. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям анарга үзенең өммәти исеменнән шушы гаиләне караган өчен, ризыкландырган өчен, садакасы өчен анарга рәхмәт әйтә. Бу риваятлар буенча. Җәмәгать, Габдуллаһ ибн Мубарак радиллаһу анһу, Аллаһ анардан разый булсын, аның әтисеннән дә, аның әнисеннән дә, менә шушындый үрнәк күрсәтеп калдырган җәмәгать кешеләр. Ни сәбәпле? Хәтта җәмәгать хаҗга баргач, Мәккәгә баргач, ул әйтә, хадисны укый баштан. Ма узамзам лима шуриба лах, нинди теләк белән эчсәң замзам суын, шул теләгең кабул була дип әйткән Аллаһ илчесе ди, һәм эчкән вакытында әйтә: Эй Раббым, моны кыямәт көнендә сусау вакытыннан сусавымны басыр өчен эчәм ди. Кыямәт көнендә кешеләр сусаган вакытларында Раббым мине сусатма ди. Дөнья өчендә түгел, гел ахирет турында. Гел ахиретне уйлыйлар. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтә, кемде беренче урынга алдына ахиретне куйса, ахирет турында уйласа, Аллаһ ризалыгы турында уйласа ди. Ул кешенең ди байлыгын калбендә кылыр ди. Һәм анарга дөнья байлыгы үзе теләмәсә дә киләчәк ди. Менә без шунарга ышанмыйбыз. Дөнья байлыгы үзеннән үзе ул кеше теләмәсә дә килер анарга ди. Ахиретне беренче урынга куйса. Әгәр дөньяны беренче урынга куйса ди, Аллаһ Тәгалә аның ди маңгайына фақир дип язар ди. Һич бер вакытта туймас ди. Һәм күңеле фақир булыр ди. Һәм дөнья анарга килер ди. Аның тырышлыгы белән түгел. Мин язган әйбер генә килер ди, ләкин тормышының бәрәкәте булмас. Менә алар җәмәгать шуны белгәннәр. Аллаһ Раббыбыз шушы сахабалардан, табигиннардан, аңа иярүчеләрдән, менә шу Абдулла ибн Мубарак, һәм анарга ошаган шушы галимнәрдән Аллаһ Раббыбыз разый булса иде. Һәм алар артыннан ияреп, үрнәк алып, һич югы алар шикелле булырга тырышып яшәргә. Алар шикелле булсам иде дигән уйлар белән, ниятләр белән яшәргә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насип кылса иде. Валхамдулиллаһи раббил аламин. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha wa lakum wa lisa'iril mu'minin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.